Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһилләзи бәлләгәнә шәһрә Рамадан, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһилләзи фәрада аләйнә сиям литәрбияти нуфуси вәл әбдан, әлхәмдүлилләһилләзи әкрәмәнә бисиями шәһрә Рамадан, вассалату вассаламу аля расулихи ва хабибихи Мухаммадинилләзи бәлләгә рисалә ва әддәл әманә ва насаха лил уммә وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به فعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معها القرآن الكريم فنالوا سعادة دنياهم وأخراهم وكانوا من المتقين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد Изге Рамазан аена безне ирештергән, яшәткән, руза ибадәтен безгә фарыз кылган, бу ибадәт белән без тәннәребезне, җаннарыбызны, нәфесләребезне пакълавыбыз өчен, тәрбияләвебез өчен, шулай ук изге Рамазан аеның рузасы белән безне хөрмәтләгән Раббыбыз Аллаһга хамду саналарыбыз һәр күркә мактаулы углауларыбыз булсын. Аллаһы Тәгалә каршында пәйгамбәрлек вазифасын үтәгән, олы дин әманәтен тапшырган, өммәтенең дөньяда ахирәттә бәхетле сәгадәтле булулары өчен үгет-нәсихәттә булган һәм Аллаһның хозурына күчкәнгә кадәр Аллаһның дине кәламе өстен булсын өчен литакуну кәлимәтуллаһи әл-улия чын көрәшүләр белән көрәшкән Аллаһның хак хәбибе илчесе, сөеклеләрнең сөеклесе, Расул Әкрам Мухаммед Мустафа саллаллаһу тааля алейхи вә сәлләм хәзрәтләренә, шулай ук аның әһле бәйтларына, кайсы аңа иман китергән, аңа ышанган, аны куәтләгән, аның белән җиңел һәм авыр сәгатьләрдә бергә булган һәм аңа Раббысы тарафыннан якты нур итеп иңдерелгән Коръәнгә ияргән, һәм Раббыларына тәкъвалык кылган һәм дөнья-ахирәтнең бәхет-сәгадәтенә ирешкән сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд алейһиссәламнең өй әһелләренә, хөрмәтле сахабаларына һәм кыямәт көненә кадәр аларга һәрбер изгелектә ияргән бәндәләргә дә хәер дуа сәламләребез, өммәтең дигән күңелләребездән туктаусыз салават-и шәрифәләребез ирешсен. Шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, Аллаһдан башка иләһ юк, ибадәткә хаклы зат юк, мәгъбуд бил хак юк икәнлегенә, ул Раббыбыз бар, бер, аның шәрике, тиңдәше, мисалы, охшашы юк. Һәм шәһадәт, гуаһлык, таныклык кылам, тәхкыйк, дөреслектә, чынлыкта, Мухаммед салләллаһу алейһи вә сәлләм, ул Аллаһ Раббыбызның Колы, бәндәсе һәм Расуле, пәйгамбәре икәнлегенә, аңа янәдән дә Раббыбыз Аллаһның хәер-дуасы һәм сәламе булсын. И Аллаһның коллары, әүвәл баштан үземне һәм сезне тәкъвалык белән васыять кыламын. Аллаһга дус булыр, булып яшәвегезгә, яшәвегезгә васыять бирәмен. Аллаһның әмерен үтәп, тыйганыннан тыелып яшәвегезне телимен. Дөреслектә Аллаһ Тәгалә үзенә тәкъвалык кылучылар һәм ихсан, изгелек итүчеләр белән бергәдер. Һәм Мөбарәк китабында әйтә, Иман китергән бәндәләр! Аллаһ Раббыгызга чын тәкъвалык кылу белән тәкъвалык кылыгыз һәм үлә күрмәгез, дөньядан китә күрмәгез мөселман булмыйча. Аллаһ Раббул Иззә Тәкъва булып яшәвебезне нәсыйп әйләсен. Әгәр әҗәл вакытларыбыз җитте икән, иреште икән, шул чакны, шул вакытны мөселман булып, дөньядан китүебезне муяссәр әйләсен. Дин мөбиндә булган әзиз кардәшләрем, бүген безнең Сәйидул әйям, атна көннәрнең хуҗасы, мөбарәк җомга көнедер. Рамазан аебызның 17 көне 1439 һиҗри ел. Аллаһ Раббул Иззә хәзрәтләре бу көнне яшәтте икән, безгә, сезгә һәм бөтен өммәтебезгә мубарак әйләсен. Шушы ибадәтләр белән тәсфиятул кальб, калебләребезне сафландырып, тәзкиятун нәфс, нәфесләребезне пакълап, тәрбиятур рух, рухларыбызны, җаннарыбызны тәрбия кылып, һәм калебләребезне сөекле пәйгамбәребез Мухаммад алейһиссәламнең гүзәл әхлак сыйфатлары белән зиннәтләп, аның руханиятыннан өлешле, насыйплы булуыбызны насыйп итсен. Бу ибадәтне халис калебләр белән, ихлас күңелләр белән үтәргә муяссәр кылсын һәм бу ибадәтнең сер-хикмәт нәтиҗәләренә ирештереп, ике атна арасында бар икән гөнаһларыбыз, шул гөнаһларыбызга һәм өстәмә өч көн, өч көнне гөнаһларыбызга бу ибадәтләребез кәффарәт булсын. Дин мубинда булган мөселман кардәшләрем, мәгълүм булганча, яши торган аебыз, мубарәк ай, изге Рамазан ае. Аллаһ Тәгалә анарга безне ирештерде. Менә инде бу җомага да ирешергә насыйп булды. Үткән җомга хутбаларында, вәазларында Рамазан ае хакында сөйли торган сүзләребез булды. Хассатан, хусусан без сөйләгән идек, Рамазан аеның файдалары, рузаның нинди файдалары бар? Рухи файдасы кешенең рухына, җанына һәм иҗтимаи җәмгыятебезгә гомумән һәм кешегә сәламәтлек ягыннан, тиб җәһәтеннән нинди файда китерә һәм нәрсә ул була руза фикхта. Без сезгә шул нәрсәләрне Аллаһның әмере белән, ярдәме һәм рәхмәте белән аңлатырга тырыштык. Менә инде бүген Рузаның фазыйләтләре хакында сөйли торган сүзләребез. Сөекле пәйгамбәребезнең сүзләрен сезнең игътибарыгызга тәкъдим итмәкче булабыз. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад алейхиссалату вассалам хәзрәтләре әйтә, ягъни руза нәрсә безгә? Руза ул гөнаһларыбызның ярлык ануына бер бер форсат, бер юл, бер мөмкинчелек. Сөекле пәйгамбәребез әйтә, "Ман сама Рамадана иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddама мин замбихи." Кем Аллаһга ышанып, савапны Аллаһдан өмет иткән хәлләрендә Рамазан аенда руза тотса, ураза тотса, ул кешенең гомерендә үткән гөнаһлары ярлыканыр. Ягъни мәгъфирәт китерә, гөнаһларыбызның ярлыкануына. Бер. Икенче, руза ул безне җәһәннәм утыннан саклый торган бер пәрдә, бер калкан. Сөекле пәйгамбәребез әйтә, алейхиссалату вассалам хәзрәтләре, Ас-сияму җуннату минән нари, кә җуннати ахадакум минәл китал. Руза ул җәһәннәм ут, ягъни җәһәннәм утыннан саклый торган пәрдә, калкан, сезнең берәвегезнең сугышта булган калкан хәлендә. Калкан ул була щит. Кешене саклый коралдан, Дошманның коралыннан, мәсәлән, сөнге булсын, ук булсын, кылыч булсын, балта һәм башкасы булсын. Менә калкан кешене ничек саклый икән, руза да кешене җәһәннәмнең азапларыннан саклаячак ибадәт. Һәм руза тотучыга аерым бер хөрмәт булачак. Җәннәтнең сигез ишеге бар. Шул сигез ишегенең бересенең исеме бар. Аллаһның илчесе шуны безгә ачыклый алейхиссалату вассалам хәзрәтләре. Әннә фил җәннәти бабан юкалу лаху райян, ядхулуху минху саимуна яумал кыяма. Дөреслектә җәннәттә бер ишек бар, ул ишекнең исеме Ар-Райян. Ул Ар-Райян исемле ишектән руза тотучылар керерләр. Ар-Райян ул сугартылыш, сугартылмыш мәгънәсендә килә. Атшан ул сусаган, жаждущий, Ар-Райян напоенный. Менә аерым бер җәннәт ишеге бар руза тоткан кешеләр өчен. Һәм руза кыямәт көнендә, азиз кардәшләрем, кешегә шәфаатчы булыр, кешене яклар. Ас-сияму вәл Куръан яшфаани ли абди яумал кыяма, сөекле пәйгамбәребез әйтә. Руза белән Коръән бәндә кеше өчен кыямәт көнендә шәфаат кылучы булыр. Якулю сиям һәм руза әйтер кыямәт көнендә. Әй я Рабб, инни манатуху таама ва шахавата бин нахар. Таама ва шараба ва шахавата бин нахар. И Раббым Алла, и минем хуҗам тәрбияче, мин синең бәндәңне тыйдым көндез ашавыннан, эчүеннән һәм шәһват эшләреннән. син мине аның хакында шәфаатчы кыл, минем аның хакында шәфаатымны кабул ит. Вә якулул Куръан һәм Куръан әйтер, Я Рабб, инни манатуху наума билләйл фәшәфини фихи. Я Рабби, мин колыңны йокысыннан тыйдым. Татлы йокысын калдырып мине укыды, синең бәндәң колың. Мине дә син аның хакында шәфаатчы кылса идең. Һәм сөекле пәйгамбәребез мубарак хадис шәрифендә дәвам итеп әйтә, кал фәюшәффәан. Һәм икесенең дә шәфааты кабул булачак. Икесе дә шәфаат кылачак. Ураза, руза аны тоткан кеше өчен шәфаатчы булыр, Коръән укыган кешегә дә Коръән шәфаатчы булыр. Дин мобинда булган азиз кардәшләрем, менә бу изге Рамазан аенда адам баласы гөнаһларыннан паклана. Аллаһга кальбән ва рухан, йөрәге белән, җаны белән якын була. Һәр ибадәтнең аерым бер микъдар савабы бар. Ләкин рузаның мөкафатын, савабын Аллаһдан башка берәү дә белмәс. Һәм сөекле пәйгамбәребезнең хадис шәрифе бар, ан Алиин радияллаһу анһу кал, кал Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям. Алидан риваять ителә, Аллаһ Тәгалә разый булсын анардан, ул әйтте. Аллаһның Расулы Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Инна Аллаһ табарака ва тааля якул, дөреслектә өстен, бөек һәм мубарак булган Аллаһ Тәгалә әйтте. Ас-сауму ли ва ана аҗзи бих. Руза бу минем өчен. Аның савабын, әҗерен, мөкафатын мин үзем бирермен. Ятруку таамаху ва шарабаху ва шахаватаху мин әҗли. Чөнки руза тоткан кеше, руза тотучы бәндә ашын, суын, шәһват эшләрен минем өчен калдыра. Валисайми фархатан. Руза тотучы өчен ике шатлык, ике киңәнеч, ике сөенеч бар. Хина юфтиру. Беренче шатлык, сөенеч, киңәнеч ифтар вакытында. Качан бәндә кеше авыз ача руза тоткан кеше. Шунда ризык аны киңәндерә. Аллаһның каршында вазифамны үтәдем, шунарга кеше сөенә руза тоткан. Вахина ялка раббаху, икенче шатлыгы кыямәт көнендә Раббысы белән юлыккан, очрашкан вакытта. Ликауллаһ, Аллаһ белән очрашу мизгелләре. Шунда Аллаһ Тәгалә үзе киңәндерер. Шунда үзе сөендерер. Ла хулуфи фами сайми атьябу индаллаһи мин рихил миск. Дөреслектә руза тотучының ашамау, эчмәү сәбәпле авыз исенең үзгәрүе Аллаһ Тәгалә каршында кыямәт көн Аллаһ Тәгалә хузурында каршысында миск исеннән хушбуй исләрдән хушлырак, яхшырак. Һәм дә, азиз кардәшләрем, бу изге Рамазан аен сөекле пәйгамбәребез өчкә бүлеп бүлә иде һәм әтә иде. Әүвәләһу рахмә. Ул Рамазан аеның әүвәле бу рахмәт көннәредер. Ва әүсутуху мәгъфира. Уртасы мәгъфирәт, ярлыкау, гөнаһларны кичерү көннәредер. Ва ахируху иткун минән-нар һәм соңгы өлеше җәһәннәм утыннан, ягъни өммәтебезне җәһәннәм утыннан коткара торган көннәр. Изге Рамазан ае килгәч, беренче кичәсе булгач, первая ночь, юнади мунадин, Аллаһның әмере белән нида кылучы, өндәүче әйтер, Я багияль хайр, изгелекне, яхшылыкны теләгән кеше, акбил, ашык һәм кил. Күпме булдырасың икән, изгелек эшлә. Вә я багия шар, и яманлыкны, начарлыкны теләүче кеше, гөнаһкар бәндә. Аксыр, туктал һәм кал, шул гөнаһларыңнан тәүбә ит. Рамазан аенда бу гөнаһларыңнан туктал. Гөнаһларыңны кылуны дәвам итмә. Валилләһу тақау минән-нар. Һәм никадәр Рамазанның бәрәкәте белән Аллаһ Тәгалә каршында җәһәннәм утыннан котылуны, котылуны, азатлыкны тапкан бәндәләре бар Аллаһ Тәгалә каршында. Ва залика куллә ләйлә. Һәм бу нида, бу чакыру Рамазанның һәр кичәсендә була. Аны кирәк ишетә белергә. Нәрсә белән? Калеб, калеб колагы белән, йөрәк колагы белән, йөрәк күңеле белән. Бу нида Аллаһ Тәгалә тарафыннан була. Дин мөбиндә булган әзиз кардәшләрем, һәм бу Рамазанның, рузаның мустахаблары да бар, сөннәтләре дә бар. Иң беренче нинди мустахаблары? Иң беренче, әзиз кардәшләрем, руза тотабыз икән, без сахар ашыйбыз. Абу Ләйс ас-Самарканди хәзрәтләре, хак алим, бөек алим, фәкыйх, мухаддис, Хак Тәгаләнең дусты, ничә асырлар монардан элек яшәгән алим. Менә ул аңлата сахар вакытын. Сахар ул төннең судус, соңгы алтынчы өлеше, последняя одна шестая часть ночи. Төн ахшам намазыннан башлана, салатул мәгъриб, ягъни икенче фәҗргә кадәр, иртәнге намазга кадәр. Менә шул аралыкны, вот этот промежуток, алтыга бүләбез, на шесть частей делим, соңгы алтынчы өлеше, последняя шестая часть, судус, ул санала сахар вакыты. Ул бик кадерле вакыт. Сөекле пәйгамбәребез әйтә, Тәсәххару, фә иннә фис-сухури бәрәкә. Сез сәхар ашын ашагыз. Принимайте предрассветную пищу дигән. Чөнки ул сәхар ашын ашауда бәрәкәт бар. Бер йотым су эчеп булса да, хотя бы один глоток воды выпейте. Я берничә хөрмә ашасагыз да, хотя бы вкусив несколько фиников. Ни өчен? Чөнки кеше уяна сәхәр вакытында. Хәлә, хәзер әлбәттә көннәр, төннәр, төннәр кыска, ләкин озын төннәр дә бар. Кеше уяна, татаҗафа җунубухум анил мадаҗи. Татлы йокысыннан, йомшак түшәгеннән аерыла. Отделяет свои бока от ложь, от сладкого сна. Менә кеше уяна Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм сәхарны ни өчен ашы? Руза тотар өчен. Көч куәт бирә ул. Сәхар ашагыз, ягъни рузаны тотар өчен, алимларыбыз сөекле пәйгамбәребезнең сүзләренә бинаен әйтәләр. Көч куәт ала кеше. Һәм шул вакытта дуалар кабул була. Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән бәндәсенә якыная. Али Рамитани хәзрәтләре Бухарадан ике фарсах еракларында, фарсах это длина измерения, то есть расстояние, 6 километров. Ике фарсах ераклыгында Рамитан җирләрендә яши иде. Менә Али Рамитани хәзрәтләре әйтә, Әгәр өч калеб берләшсә, если три сердца объединяются, иманны кешенең дуасы мухаккак кабул була, то дуа верующего человека принимается. Беренче калеб, ул, азиз кардәшләрем, төннең калебе, сердце ночи. Менә төннең калебе сәхәр вакыты. Сердце ночи, кальбул ләйл, ул сәхәр вакыты. Бер. Икенче калеб, азиз кардәшләрем, Иманлы, ихласлы, самими күңелле кешенең калебе, сердце искренне верующего му'мина. Икенче калеб. Өченче калеб икән, Коръәннең калебе, сердце Коръәна. Ликулли шәйин кальб ва кальбул Коръән ясин. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссалату вәссәлам әйтә, һәр нәрсәнең калебе, йөрәге бар, Коръәннең калебе, Коръәннең йөрәге ул Ясин сүрәсе. Шуның өчен сәхәр вакыты. Ва бил әсхари хум мустагфирин, мустагфирун Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә. Алар сәхәр вакытында Алладан ярлыкауны үтенәләр. Они в предрассветные часы молят Аллаха прощения. Иманлы кешеләрнең сыйфаты. Шуның өчен сәхәр вакытын кадерлиек. Шундый ибадәтләр белән үткәриек һәм шулай ук сәхәр ашын ашыйк. Шулай ук ифтар. Ифтар, сәхәрне иң соңгы вакытка кирәк калдырырга, самый последний мгновение, до начала фәҗра. А ифтар белән ашыгырга куша пәйгамбәребез это, поспешить с разговением. Мә язалю уммәти, сөекле пәйгамбәребез это, минем өммәтем изгелек, бихайр, изгелектән аерылмас, ифтар белән ашыктыру белән, когда она спешит с разговением, не отделиться от блага, от естественного состояния. Шулай ук ифтар вакытында кирәк дуа кылырга. Инна лисайми инда фитрихи дa'вату ма турат. Чөнки руза тотучының авыз ачкан вакытта, ифтар вакытында кылган дуалары кире, кире кайтарылмый, не отвергаются. Дуа кылу вакыты. Һәм шулай ук сөекле пәйгамбәребезнең дуаларын тырышырга кирәк өйрәнергә. Мәсәлән, өч дуасы бар. Сөекле пәйгамбәребез. Ифтар вакытында шундый дуа кыла иде. Аллаһумма ләкә сумту ва аля ризкыка Аллаһумма ләкә сумна ва аля ризкыка афтарна фатакаббал минна иннәкә антас самиул алим. Я Рабби, без синең ризалыгың өчен риза тоттык. Синең ризыгың белән ифтар кылдык. Син бу нәрсәләрне безләрдән кабул ит. Дөреслектә син һәрбер нәрсәне ишетүче һәм белүчесең. Икенче хадисларында сөекле пәйгамбәребезнең шундый дуалары килә. Захаба замау ва баталлатил урук ва сабатал ажр иншаллаху тааля. Сусау, ягъни сусаусызлык китте. Кан тамырларыбыз юешләнде, дымланды, дымланды. Әҗер савап сабит булды, беркетелде, әгәр дә Аллаһы Тәгалә теләсә. Аллаһумма инни әсәлүкә би рахматика аллати васиат кулле шәйин ан тагфира ли. Я Рабби, мин синнән сораламын, шундый рахмәтеңнән, рахмәтең белән, кайсы бөтен нәрсәне эченә сыйдыра торган, кочаклый торган булды, минем гүнәһларымны ярлыкка кичер, дигән. Шулай ук Рамазан аенда, әзиз кардәшләрем, руза тотучыларны кирәк ифтар кылдырырга. Чөнки сөекле пәйгамбәребез әйтә, "Мән фаттара саиман, кана ләһу мәгъфиратан ли зунубихи ва итка ракабатихи минан нар." Кем руза тотучыны ифтар кылдырса, ул аның гүнәһларының ярлыкануына һәм җәһәннәм утыннан котылуына сәбәп булыр. Ва кана ләһу мислу әҗрихи гайру ан ла янкусу мин әҗри сайми шәй. Һәм анарга, аңа руза тотучының савабы мисалында, савабы шикелле савап, әҗер биреләчәк. Хәлбуки, шул ук вакытта руза тотучының әҗер савабыннан бер нәрсә дә киметелмәс. Һәм изге Рамазан аенда, азиз кардәшләрем, кирәк Коръәнне укырга. Коръәнне укырга. Кәне Рас Ибн Аббас радияллаһу анһумадан риваять ителә. Кәне Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям әҗвадун нас. Аллаһның Расуле Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям кешеләр арасында иң юмарт иде. Ва кәне әҗваду фи Рамадан. Һәм бигрәк тә юмарт Рамазан аенда иде. Хина ялкаху Җибрил, качан Җәбраил алейһиссәлам аның белән юлыга иде, күрешә иде, очраша иде. Ва кана Җибрилу ялкаху фи кулли ләйлә мин Рамадан. Һәм Җәбраил алейһиссәлам Рамазанның һәр төнендә сөекле пәйгамбәребез белән күрешә иде, юлыга иде, очраша иде. Ва юдарисухул Куръан, һаны аның белән Коръәннән дәрес бирешә иделәр. Җәбраил алейһиссәлам Коръәнне укый, сөекле пәйгамбәребез шул Коръәнне тыңлый. Сөекле пәйгамбәребез алейһиссәлам Коръәнне укый, Җәбраил алейһиссәлам тыңлый. Шулай бер-берсеннән Коръәннән дәрес бирешә иделәр. Ва ла Расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям кана ажбадун нас мин рейхал мурсала һәм Аллаһның Расуле кешеләр арасыннан юмартлык юмартлык йөзенә карасак иң юмарт иде. Ягъни тиз исә торган җил кебек. Ягъни шундый җил, кайсы болытларны куа, нинди җиргә Үлгән, бәләдүл мәет, корыган, сусыз корыган, мәет халенә әйләнгән җиргә һәм шул күктән, болыттан Аллаһның рәхмәте белән шифалы яңгырлар ява. Һәм шул шифалы яңгырлар бәрәкәтендә җирдән төрле чәчәкләр, агачлар, үсемлекләр чыга. Сөекле пәйгамбәребез шундый иде. Шуның өчен һәм Рамазан аенда без Коръән укыбыз һәм җумартлыкны арттырабыз. Шулай ук Рамазан аенда, азиз кардәшләрем, гыйлем алырга кирәк, динне өйрәнергә кирәк. Аллаһны күп кенә зикр кылырга, кылырга кирәк, күп кенә дуа кылырга кирәк. Чөнки сөекле пәйгамбәребез әйтә, "Ястаҗибу фихи дуа", шул айны сезнең дуаларыгыз кабул ителә. Дуа кылырга кирәк. Янзуруллаху Тааля иля танафусикум фихи. Изгелектә узышуыгызга на опережение вас добрых дела. Шунарга Аллаһ Тааля карыйдыр, взирает. Шуның өчен изгелектә узышырга кирәк. Һәм соңгы көнендә иътикаф та бар. Сөекле пәйгамбәребез иътикаф белән соңгы Рамазанның соңгы 10 көнен үткәрә иде. Ул да пәйгамбәребез алейхиссалату вассаламның сөннәте. Аллаһ Раббул Иззә безгә дә бу сөекле пәйгамбәребез алейхиссалам хәзрәтләренең васиятләреннән өммәтенә мубарак телләре белән сөйләгән васиятләреннән файдаланырга насыйп итсен һәм Рамазанны тагын да кадерләп, изгелек белән тутырырга һәм кальбән, рухан, йөрәгебез белән, җаныбыз белән Раббыбызга якын булуыбызны муяссәр әйләсен. Ва акулу каули хаза ва астагфируллаһа ли ва лакум. Иннәл хамдалиллаһ, иннәл хамдалиллаһ нахмадуху ва настаинуху ва настагъфирух ва нуъмину бихи ва натаваккалу алейхи ва натубу илейх ва наузу биллахи мин шурури анфусина ва мин саййати аъмалина. Ман яхдихиллаху фала мудилля лах ва ман юдлил фала хадия лах. Ва ашхаду ан ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика лах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху саллаллаху алейхи ва саллям. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. ما يطيع الله تعالى ورسوله فقد رشد، وما يعصهما فإنه لا يضر الله إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى وصام وبعدد من قاد وقام. صلوا عليه أيها المسلمون. Dürüstlükdə Allah Teala həm onun barça firiştələrə salavat etələr söyüklü Peyğəmbər Muhammed sallallahu aleyhi və səlləmgə. İman getirən bəndələr, siz də onlarga salavat aytıb, buysınıb sələmləgiz. Allah Teala'nın sələmi, күңелебездән булган салават сәламләребез сөекле Peyğəmbərimiz əleyhissalatu vesselamга шушы изге җомга көнне ирешсен. Һәм җәмәгатебезгә бер тәсбих. Хутба вакытында тәсбих тартучы кеше гөнаһлы була. Җомга вакытында бер нәрсә дә сөйләнми, бер тәсбих әйтелми, хутба тыңлау ваҗиб. Особенно телефонда, төрле сайтларда лазить, бу әдәпсез була, азиз кардәшләрем. Хутба тыңлау ваҗиб, чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәсау иля зикрилләһ." Аллаһның зикренә ашыгыгыз. Зикруллаһ ул була хутба. Аллаһумма ансур ман насара al-ислам ва айид ман айяда ад-дин. Амин. Аллаһумма изз al-ислам вал муслимин. Аллаһумма ансур ман насара al-ислам ва айид ман айяда ад-дин. Аллаһумма архам ли джами уммати Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллам рахматан амма. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. وأقيموا الصلاة. Шул сүземне әйтеп, мин Раббыбыз Аллаһдан үзем өчен, сезнең өчен ярлыкауны сорыймын. Рәхим итеп, җомга ибадәтен торгызыйк, иншаллаһ. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу